Hayırlı günler. Bizning matbuot konferensiyasi Yordam fondining yillik ishchanligine bag'ishlangan ham Almira Диатуллина ismidagi премия булдыруга bag'ishlangan. Наша пресс-конференция посвящена учреждению премии для журналистов имени Альмира Диатуллиной и итогам деятельности фонда Ярдам. Наша пресс-конференция будет идти на 2 государственных языках. Я представляю наших гостей. Қонақларыбызды тәқдим етем. Ғилметдинова Мәлике Рафқатқызы, Қазан шаһары думасы депутаты, Ярдам Умуммилли Хайрия фонды вице-президенті, оқыту реабилитации үзәге директоры, Исмағилев Илхам Фәтхирахманұлы, Ярдам Умуммилли Хайрия фонды президенті, Татарстан Республикасы Иштимағи күзәту комиссиясы ағзасы, Россия федераль җинаятьләр җаваплылыгы хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе Иштимағи совет ағзасы, Рафис Хәзрәт Сайфуллин, Ярдам мәчет имамы, Ярдам Умуммилли Хайрия фонды хезмәткәре. Сөзне бирәбез башта Илхам Фәтхирахманович сезгә. Сез сөйләп китсәгез иде, менә еллык нәтиҗәләр хакында һәм киләсе елга планнарыгыз хакында. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Шушы елның нәтиҗәләрен сөйләп китмәкче идем. Безнең Ярдам иң беренче безнең Орша Селим. Прежде чем рассказать о главной цели нашей встречи, я хотел бы немного ознакомить вас с некоторыми итогами прошлого года. В течение 2023 года фондом, общенациональным благотворительным фондом Ярдам Помощь прошли более 200 реабилитантов различных категорий. Это незрячие, колясочники, глухонемые. Прошло 5 курсов для незрячих людей, 1 курс для колясочников, 1 курс для глухонемых. И летом впервые мы провели пилотный проект летнего детского лагеря для мамочек и детей с ОВЗ, для 15 семей, это 30 человек, мама и ребенок. Вот. Это был пилотный проект, и он инициированный, значит, Общественной палатой Республики Татарстан. И вот этот лагерь пилотный, он прошел, как бы очень был полезным, как для мам и для детей. И это будет продолжаться и впредь. И также другой важной инициативой был проект «Дорога жизни». Как знаете, вот в период пандемии ежедневно фонд Ярдам кормил порядка 2000 человек. И когда вот этот период самоизоляции закончилась, мы на какой-то период остановили, и к нам пошли обращения, почему остановили кормление. И мы поняли, что необходимо дальше продолжать, это востребовано, и необходимо продолжать кормить малоимущих, одиноких стариков. Вот, мы начали, также это проект реализовался при поддержке фонда президентских грантов, софинансирование начали с 70 человек, половина фонд президентских грантов, а половина фонд сами изыскивали возможность кормления. На сегодняшний день порядка 300 человек уже ежедневно кормим по будням. Вот. Сам грант, он закончился в декабре, то есть сейчас уже. И мы сейчас продолжаем. Аллахның рахматы белән кенчелекләр табып, шушы проект дәвам итә. И этот проект еще дал толчок открытию социальной столовой.
То есть в ноябре, 16 ноября 2023 года была открыта социальная столовая, где проходит кормление малоимущих. И в первую очередь это как бы заслуга предпринимателя Нияза Гараева. Он стал и инициатором вот появления вот этой социальной столовой. Вот. И еще, кроме этого, как известно, фонд ежегодно проводится ифтары, и также в 2023 году были ифтары для постящихся, и ежедневно кормили 1500 человек. 1000 человек это ланчбоксы раздавались прихожанам и мечетям Мухтасибата, Кировского, Московского районов, тем мечетям, которые в которых есть прихожане, и на местах они не могли готовить, и это тоже было каким-то подспорьем для них. Иншаллах, в этом году количество их приближается, вот месяц Рамазан, количество ифтаров будет на 1550 человек, 1500 это также 1000 ланчбоксов, 500 это на площадке фонд мечети Ярдем, и 50 человек это вот вновь открывшаяся мечеть Сулейман, которая была открыта 16 ноября 2023 года. И хочу сказать, что вот данный проект открытия мечети Сулейман, нового комплекса мечети Сулейман, это развитие, вот новый виток развития вот, проект фонда Ярдем. И это было очень радостное для нас событие, открытие мечети Сулейман. В настоящее время идет вот активное планирование мероприятия, в основном направленные на обучение Корана детей и людей с ОВЗ, в том числе незрячих. Мы уверены, что это станет исламским культурным центром не только на городском, можно сказать, даже иншаллах, на республиканском уровне. Вот. И также, переходя к теме встречи, замечу, что вот тема данной пресс-конференции – это учреждение премии Альмиры Апы Идиатуллиной. Это была великим вдохновительницей, и она действительно внесла большой вклад. И хотел бы вот слово передать Малике Ханум Гильмудиновой. Она расскажет о данной премии. Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые журналисты. Хайырлы күн, хурматлы журналистлар. Журналистлар үшін Ярдем помощь гуманитарлы хайрия фонды Альмира Идиатуллина исеміндегі бөлек премияны ұйыштыра. Альмира Абыстайга быйыл июль айында 86 яш тулыр иде. Тик 2021 елда ул вафат булды. Журналистика ветераны соңгы 10 елын Ярдемдә үткәрде. Фонд аның йорты булды. Бездә ул иҗтимагый эш белән дә шөгыльләнде. Аннары 2 ел урын өстендә ятты. Ул Татарстан журналистикасы легендасы. Альмира Латфулла кызы Идиатуллина, Альмира Сарьяс, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Аның якты истәлеген хөрмәт итеп, үрнәк итеп, Ярдәм фонды журналистлар өчен Идиатуллина премиясын оештырырга булды.
Ярдам помощь учреждает ежегодную премию имени Альмиры Адиатуллиной. Наша цель – содействие в актуализации и сохранении морально-нравственных ценностей в журналистике. Премия вручается в 5 номинациях. Телевизионная программа, радиопрограмма, новостной репортаж в ТВ, газетная статья в печатном издании, публикации в интернет-СМИ. Тематика материалов должна служить гуманизации медиа, поддержать людей с ограниченными возможностями, пожилых, семейные ценности, инициативы проектов, направленных на развитие культуры, помощи, взаимоподдержки, взаимобратства в нашем обществе. Сроки приема материалов – март-октябрь 2024 года. Подведение итогов – декабрь 2024 года. Положение премии будет опубликовано на сайте Общенационального благотворительного фонда «Ярдам помощь», а также в специально изданном тираже газеты «Муслима», приуроченном к священному месяцу Рамадан в марте 2024 года. И не случайно данная премия носит имя выдающегося татарстанского журналиста Альмиры Латфуловны Адиатуллиной. Альмира Адиатуллина, Альмира Сарьяс, заслуженный деятель культуры Татарстана, легенда татарской журналистики. Родилась в деревне Саидкулова Илишевского района Башкирской ССР 8 июля 1938 года, на 84 году ушла из жизни. Она более 30 лет проработала в журнале «Сеймбике». Широкой общественности Адиатуллина известна прежде всего отстаиванием прав женщин на фото, платке на паспорт. Активно участвовала в движении национального возрождения. Была нормирована на получение Нобелевской премии в числе 100 лучших женщин планеты. Однако, кроме этого, она многие годы проводила ежегодный конкурс для детей Сеймбике Сиңлері и Сеймбике Энелері, в рамках которых прививала традиционные морально-нравственные ценности подрастающему поколению, возглавляла организацию мусульманских женщин «Муслима» и издавала одноименную газету. Последние годы Альмира Лутфуловна работала в фонде «Ярдам помощь» и не прекращала свою публицистическую и просветительскую деятельность. Была очень жизнерадостным, очень сильным духом человеком. И я думаю, что пример многим женщинам. Вот такой вот замечательный человек. У меня все. Есть ли ограничения по возрасту журналистов? Ограничений нет. И журналистов, наверное, заинтересует суммы премии. Малика Хану, об этом известно, нет? Суммы премии. Пока сумма, пока не премии на стадии учреждения и размер премии определяется позже. То есть 1 февраля мы уже конкретно уже это определим. Рахмат, спасибо. Біздің журналистлардың әлі сұраулары болар. Нарафис Хазрат, сіз айтып кетсеңіз дейді, мына Ярдам фонды биыл шулай ук құрған елы деп иғлан еткен. Мен не себепле бұл кімнің идеясы еді, шул хакта сөйлеп кетсеңіз дейді. Біріншіден ғафу өтінем, біраз хастада, шоңқыра тауыш бек жөніне шықмас. Діріслікті 2024 жылды фонд, Ярдам фонды, хаминді Ярдам мәшітінде Құр'ан елы деп белгіленді, хаминді бұл бірнеше себептен тұра. Біріншіден, біз көп еллар давамында, оннан ел артық енді араб тілінде Брайль шрифті бойынша Мусхаф шариф, Құр'анны бастырабыз. Ол Құр'анны біз түрлі төбәкләргә жіберіп тұрабыз. Бұл араб тілінде, Брайль шрифті бойынша араб тілінде оқыған кішілер үшін бик актуаль һәм кирәкле. Ләкин шул ук вакытта Брайль шрифты күбрәк урыс телендә һәм татар телендә таралган. Шуңа күрә инде менә бу елда 2023 елда без Калам шариф дигән Құр'анны, ул да булса дин нәзарәт тарафыннан тәрҗемә ителгән, урыс теленә тәрҗемә ителгән Калам шариф дип аталатылган Құр'анны Брайль шрифтына күчереп бастыра башладык. Һәм инде 24 елда бу Құр'аннарны бастыру санын без арттырырга ниятлибез. Төрле яклардан
үмітләніп қалабыз, кешеләр битараф калмас, инвесторлар булыр, һәм инде менә бу нине Куранны Брайль шрифты буенча урыс телендә тәрҗемә итеп, урыс теленә бастырып, без инде шулай ук Россиянең төрле төбәкләренә таратырбыз дип өметләнәбез. Нигә дип әйтсәгез, чөнки менә бу китапларны, дини китапларны гомумән Брайль шрифты буенча басу бик сирәк яки гомумән юк дип әйтсәк тә була. Ислам диненә туры килгән китапларны бик сирәк бастыралар, инде Куранны урыс телендә бастыручылар юк дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә менә бу фонд, ярдәм фондының эше бүгенге көндә бик кирәкле, һәм инде берничә экземпляр, әле менә 10 экземпляр мәсәлән Чеченстанга, 10 экземпляр Дагестанга, 5 экземпляр Башкирияга җибәрдек. Аларны инде библиотека, менә бу күрмәүчеләр китапханаларына таратыла. Ләкин инде бер зур, мәсәлән, Башкортстанга 5 китап билгеле ул әс. Һәм инде безгә анда 5 кенә түгел, 50-ни җибәрергә кирәк. Менә бу күрмәүче кешеләр Куранны укый башларлар һәм инде Куранның тирән мәгънәләренә төшенеп, иншалла динебезгә якынрак булырлар дип, шундый ният белән без инде менә бу урыс телендә калам шәрифне бастыра башладык. Һәм инде шулай ук 2024 елда нәкъ шулай ук дин нәзарәт тарафыннан алып татар теленнән дә Куранны Брайль шрифтына күчерүне ниятлибез. Менә бу Word форматыннан Брайль шрифты форматына күчерү ул бик четирекле һәм инде җитди мәсьәлә. Моны күрмәүчеләр генә эшли ала. Безнең ярдәм фондында безнең эшләүчеләр, алар арасыннан Фәнис хәзрәт һәм инде аның кебек кешеләр менә бу Куранны тулысынча укып чыгарга тиешләр, хата җибәрмәскә. Чөнки күрүче кешеләр, Брайль шрифтын белмәгән кешеләр, күрүчеләр хата бар микән, юк микән, аны алар аңламыйлар. Шуңа күрә бу берничә айга сузыла ала. Ләкин инде без ымтылып калабыз 2024 елда менә бу Куранны шулай ук инде дин нәзарәт тарафыннан тәрҗемә ителгән Куранны татар телендә дә без иншалла бастыра башларбыз дип өметләнәбез. Һәм инде һәр кеше бу гомумән инде татар халыгы үз исеменнән яки инде вафат булган әбиләре, бабайлары, туганнары исеменнән бу Куранны Брайль шрифты буенча бастыра ала. Һәм инде бу садака җария дип аталачак. Димәк инде гел һәр даим туктамый торган садака җария. Һәм инде хәтта кеше бу дөньядан бакыйлыкка күчсә дә, аның исеменнән бастырылган Куран бу дөньяда калып әгәр дә файда китергән булса, шул вакытта ул кешегә савабы туктамыйча язылачак. Һәм инде шулай ук сез беләсез, безнең Бор баш пансионаты гөрләп еллар буе эшләп килә. Һәм инде анда безнең яшь буын, яшь үсмерләр Куранны өйрәнәләр, Куранны ятлыйлар. Бу безнең Җәлил хәзрәтнең авылында, Борбаш авылында урнашкан пансионат. Бу ярдәм фондының пансионаты һәм инде андагы укыган балалар тулысынча инде ярдәм фондыннан менә бу тәэмин ителә һәм инде бөтен булган акчалар, бөтен булган расходлар ярдәм фонды белән бүгенге көнгә капланып килә. Һәм инде менә Илһам хәзрәт әйтүе буенча безнең ноябрь аенда ачылып китте Сулейман мәчете. Шул Сулейман мәчетенә без шулай ук бик зур өметләр баглыйбыз һәм инде Сулейман мәчетендә дә нәкъ шулай ук Борбаш пансионаты ачылган булган күбек, эшләгән күбек, шулай ук икенче пансионатта ачылырга ниятлибез. Ул Сулейман пансионаты дип аталачакмы, ничек әле анысы билгесез, исеме билгесез, ләкин аның максаты билгеле. Максаты нәрсәдә булыр? Ул да булса, без анда шулай ук безнең яшь сабый балаларны, малайларны җыеп, аларга Куран сүрәләрен ятлатырбыз, өйрәтербез, мәгънәләренә төшендерербез дип инде менә инде тахфиз яки инде Куран ятлау бүлеге анда менә бу Левченко бистәсендә булачак. Һәм без ышанып калабыз, менә бу 2024 ел ул инде менә бу Сулейман мәчете өчен һәм инде гомумән Левченко, Казан җирлеге өчен бу бик тәэсирләрен калдыра торган ел булыр Куран буенча. Нигә дип әйтсәгез, чөнки менә мондый
безнең практика буенча инде менә мондый кечкенә булган авылларда әгәр дә ки мәчет ачылып җибәрелсә, үзгәрешләр башлана һәм инде кешеләр халык дингә тартыла башлана. Инде аңардан тыш яңадан Коръән да ятлау үзәге булса, мәсәлән, кешеләрнең менә бу җирлегендә Аллаһ Тәала бәрәкәт җибәрә, һәм инде муллык җибәрә, һәм инде без күрербез иншалла берничә елдан соң Левченко бистәсе турында сез әле ишетерсез, шундый дини, рухи, дини татар теле үзәге шулай булыр дип ышанып калабыз. Без ярдәм фонды менә булай үзебезнең казаныбыз өчен тырышлык күрсәтә, бөтен телләрдә, бөтен мәгънәләрдә Коръәнне кешеләргә, халыкка җиткезер өчен һәм инде сезнең ярдәмегез буенча, инде сез журналистлар буларак, безнең әгәр дә ки ачылышка килдегез, бөтенегез бик зур рәхмәт. Шулай ук инде менә бу курслар ачылып җибәрсә, яки инде китапны бастырсак, Коръәнне татар телендә бастырсак, сез әгәр дә ки менә бу безнең эшләребезне ачыкласагыз, үзегезнең СМИларда дип әйтик инде, үзегезнең гәҗәтләрдә һәм телевизия программаларында без бик зур рәхмәтле булырдык һәм инде сезгә зур савабы булыр иншалла. Сораулар булса, җавап бирергә әзер. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Сораулар, кемнәрнең сораулар бар? Микрофонга әйтегезче. Кабызыгыз, ярмы? Рәхмәт. Басыр. Хәерле көн, бик матур эш башлаган ярдәм фонды. Яңа елдан матур хәбәрләр таныштык, рәхмәт. Мин аңлап җиткермәдем ахыры. Каләме Кәрим безнең гарәп телендә басылган һәм шул без татарчада, русчада бөтен милләтләр шуны укыйлар. Сез монда Брайль системасына күчә һәм ул татар башта русча бастырабыз дидегез. Каләме Кәримне ничек русча бастырып була? Әллә тәфсиренме? Тәфсир. Әлбәттә, Менә апа, мин сезгә хәзер аңлатып җибәрәм, иншалла аңлатырга тырышам. Безнең дин нәзарәт тарафыннан ясалды тәфсир, ул да булса инде урыс теленә тәрҗемә, ул Калам Шариф дип атала. Нияз, дөрес әйтәмме? Калам Шарифме? Калам Шариф дип атала, аның исеме шулай. Менә бу тәфсирнең исеме Калам Шариф, һәм инде ул урыс теленә тәрҗемә ителгән. Шулай ук татар теленә дә тәрҗемә ителгән. Еллар дәврендә дин нәзарәте Камил хәзрәт Сәмигуллин белән җитәкчелеге астында менә бу Коръәнне тәрҗемә ителде ике телгә, урысча һәм татарча. Һәм без әлегә без бик теләр идек татар телен булдырырга иң беренче, ләкин урыс телендә укучылар күбрәк булганга күрә, төрле мөселман төбәкләренә Чечня, Дагестан, Ингушетия, Кабардино-Балкарияга җибәрер өчен татар теле бик яратып бетмиләр алар, нишләптер укымыйлар безнең татарча, нишләптер. Шуңа күрә без инде беренче урысча тәрҗемә иттек аны Брайль системасына, Брайль шрифтына. Әмма хәзер инде иншалла шулай ук урысча да бастырачакбыз, шулай ук татар теленә тәрҗемә итәбез иншалла 24нче елда. Ул да нәкъ татар телендә шулай ук Калам Шариф дип атала, дөрес аңласам, дөрес хәтерләсәм. рәхмәт. Тәфсирнең исеме Калам Шариф. Чөнки журналистлар шушы әйберне Рәхмәт. хаталанмыйчан халыкка җиткерсеннәр иде. Менә әле сез яңадан соңгы җөмләгездә дә әйттегез, беренче чыгышыгызда. Коръәнне бөтен телләрдә басыру максаты тора дип. Менә шушы Коръән түгел, Коръән тәфсирне. Рәхмәт. Рәхмәт. Микрофонны сүндерегезче. Рәхмәт. Әйе. Дмитрий Смирнов, Казанские ведомости. А можно несколько вопросов задать? Сначала по премии, а потом про РДМ. Я не знаю, кто ответит, тот ответит. По премии там в каждой из 5 номинаций будет только одно место или 3 места? Как бы там первое?
По 3 места. В каждой номинации. То есть Каждая там будет номинация. 15 победителей всего, и каждому какой-то приз. Да, Там пока не да. определен, но какой-то будет, да? Будет Каждому, обязательно. да. И еще в этом конкурсе могут участвовать как бы не только я не знаю, мусульмане, то есть любая этническая или там Никакой конфессиональная конфессии не принадлежность. привязано. То есть на русском тоже можно материалы подавать. Конечно, само Да, собой. тоже можно, да. И Ердему вопрос в связи с саммитом БРИКС у нас будет в октябре, как известно. Какой-нибудь, там будут в том числе и представители мусульманских стран на саммите представлены. То есть какое-нибудь участие у Ердема будет в этом, помощь саммиту? В саммите Да. Скажет, да? Готовьте. мы готовимся к этому. А как конкретно, Илгам Фатхи в смысле, Рахманович, что там будет? Вы скажете, может, по БРИКСу? Хотел вот по поводу БРИКС сказать, что это как бы очень интересный проект как для республики, так и для России в целом. И роль вот фонда Ярдем я вижу в том, что к нам приезжают иностранные граждане, и в том числе делегации, вот будут члены БРИКС, они будут приезжать к нам и знакомиться вот с социальной деятельностью, которая проводится на территории Татарстана, России. И это будет, как сказать, как визитной карточкой для нашей республики, страны, что вот показателем гуманного отношения к людям с ОВЗ и также и отношения вот как к мусульманам в нашей стране, в частности. Смог ответить на ваш вопрос? Если разрешите, могу добавить. Просто Илхам Фатхи Рахманович скромничает. На самом деле фонд Ярдам является украшением города Казани, и та деятельность, которая ведется, она всегда оставляет очень яркий отклик у гостей, в том числе и из мусульманских стран. Они приезжают и с удивлением говорят о том, что как такая деятельность, такая масштабная ведется без государственной поддержки, они удивляются. Почему? Потому что мы знаем, что если даже какая-то благотворительность в арабских, мусульманских странах ведется, то зачастую она финансируется государством. Будь то издание книг. Почему мы вообще вот этот вопрос поднимаем, издание книг? Потому что не финансируется. Если посмотреть на наши соседние страны, Турцию, арабский мир, то всю религиозную литературу будут финансировать государство. У нас такой поддержки, к сожалению, нет, поэтому мы вынуждены прибегать к помощи меценатства, к помощи благотворителей. То же самое и здесь, когда они, эти делегации иностранные, посещают наш фонд, они с изумлением говорят о том, что у нас такого в нашей стране нет. И мы обязательно, послы больших там государств ОАЭ, Индонезии, Малайзии приезжают, удивляются и говорят, Бангладеш, посол недавно приезжал, говорят, нам необходимо перенимать у вас опыт, то есть нам нужно учиться у вас тому, как эту деятельность организовать. Поэтому мы обязательно, как Илхам Фатхи Рахманович сказал, будем принимать у себя гостей и тем самым показывать наш высокий уровень, уровень Республики Татарстан, уровень Казани и уровень социальной деятельности, которую мы ведем. У вас все? Рахмат. Менә безгә онлайн килгән сорау. Әлмира апа исемендәге премия бар иде бит инде. Фәрит Мифтахов тапшырган иде Вәсилә Рәхимова белән Рәшит Минхажга. Бу аның идеясенең дәвамымы, әллә алар шулай икесе дә булачакмы? Сез бу хакта сөйләштегезме дип сорыйлар. Ул башка. Фарид Мифтаховның премиясы ул үзенеке. Ул үзеннән премия бирә. Без фонд ярдәм оештыра буны. Аны белән юк. Без бит айрым. Бер исемдәге ике премия буламы? Бер исемдәге ике премия булырга мөмкин. Юк. Әйтеп китәм, Фарид Мифтахов премия бу как бы ул
шушы Альмира ханымнан нинде 40 күннен уздырганда ярдәмдә Фарид Мифтахов тәкъдим итте, шулай мин катнашачак дип, вот бер кешегә, ике кешегә. И безнең шундый, менә чтобы бу фикер, идея дәвамлы булсын өчен, без уйладык, официаль рәвештә аның премиясын ясарга һәм шушы номинацияларны уйлап чыгардык. Вот. И һәм Фарид әфәндегә без тоже тәкъдим итәбез шушы премияда ниндидер катнашуына, катнашырга тәкъдим итәбез. Шуның дәвамы дип әйтергә була. Әйе. 2021 елда булган идея охшамасам. Шулай ук ярдәмдә дә тапшырылды бит әйеме? Анар самат biraz дополнять. Там Малика ханым, вопрос был по поводу сколько 5 номинаций по одному месту пока будут, а в дальнейшем будем смотреть. И это также вот как известно, в 2023 году была учреждена премия имени Рафаэля Давлеева. Это помощник начальника ФСИН по работе с верующими, который внес существенный вклад в воспитание и исправление осужденных. И мы посчитали, что будет заслуженно, что если учредить награду Рафаэля Давлеева, и вот она была учреждена, и иншаллах с помощью Всевышнего данная премия она будет ежегодно даваться. Это общественным деятелям и также сотрудникам ФСИН, которые внесли свой существенный вклад в исправление лиц, отбывающих наказание. И вот как бы с этого года в Аберса будут 2 премии. Это Рафаэля Давлеева и Альмиры ханым Адиятуллиной. Рахмәт. Сораулар бармы? Әйе. Бу конкурста катнашу өчен масса күләм информация чаралары менә рәсми масса күләм информация чараларында бастырылырга тиешме материаллар, әллә аерым шәхси блогларда да ярыймы? Әйтик, блогерлар катнаша аламы шушы конкурста? Рәхмәт. Әлбәттә катнаша алалар бетмәсә. Тагын бармы? Сораулар. Хәерле Мөмкин булса, миндә дә бер сорау бар. Әйе. Бирегез. Пансионат турында әйтелде, менә Сөләйман мәчетендәге пансионатның форматы бер баш пансионаты кеберәк буламы? Һәм әгәр мин дөрес аңладым микән, инде дөрес аңлаган булсам, сабый балаларны анда Коръән укырга өйрәтәбез дидегез. Сабый балалар белән эшләүнең методикалары бармы? Ул методикаларны кайдан алырга исәплисез? Пансионат, Сулеймандагы пансионат, ол баштагы пансионатны дәвам итәчәк, шул ук форматта, шулай ук 5-нче класстан алып 11-нче класска хәтле балалар набор ачылачак. И һәм шундый ук программа буенча и аларга Коръән өйрәтеләчәк һәм
шушы дини программадан тыш алар анда Левченко бистәсендәге мәктәптә укыячаклар. Шулай ук балалар төрле төбәкләрдән нителәр җыела. 36 урын булачак һәм Коръән ятлау, Коръән уку, Коръәнне өйрәнү үзәгендә Сулейман мәчетендә анда шулай ук пансионат балалары өчен генә түгел, читтән килүче балалар да 5 яшьтән алып һәм алга яшькә хәтле кешеләр килеп өйрәнә алачаклар. Аның үз программасы бар хафизлар өчен. Центр подготовки хафизов Корана при духовном управлении мусульман дини назарәте каршындагы шул Рашида үзәге. Алар шул программа буенча өйрәнәчәкләр. Һәм воскресные курсы мадрасы мәчетләрдә укыган программа буенча башка дини дисциплиналарда биреләчәкләр. Бұл сұраулар болдымы? Гамил, сіз әйткән идегез, Әлмира ханымның туганнары бар дип. Килмәделәр ме? Гафу. Аларга сүз бирәсем. Мен ул апа Земфира апа, Әлмира апаның кече сеңлесе. Алар гомер буе бергә бик туганлыкны саклап яшәделәр. Аның 2 ир туганы да. Алар бу хәбәрне бик шатланып каршыладылар һәм Земфира ханым әйтте инде, зинһар шушы турында мәгълүматны миңа видеога төшереп җибәр инде, бик кызыксынам, бик телим дип. Менә шундый хәбәр булды. Дәвамлы булсын. Рахмат. Бармы сұрауларыгызда? Әйе, Мин әзрәкне ачыклык көтмәкче идем. Менә бу премияның булуы бик яхшы инде. Субханалла. Менә 5 төрле премия шуайда татар һәм рус телләрендә аерым билгеләнәчәкме? Ниләр урыннар дип әйтәм. Чөнки әле генә разработкада дип аңладым бу премияны әле эшләнәчәк. Татар һәм рус телендә язучылар аерым билгеләнсә яхшы булыр иде. Бу тегә реплика шикелле генә инде. Рәхмәт. Ничек кабул итәсез? 2 телдә дип аңладым инде. Рус һәм татар телләрендә кабул ителәме? Бүтән телләрдә түгелләр бит инде. 2 телдә кабул ителә. Урыннар пока әйтә алмыйм, пока еще хәзер на разработке. Әйе. Монда кай вакытта мен ирекле журналист буларак телевидениедә да, радиода да яки басма матбугатта да каләмне күрсәтәм. Әйтик, менә монда бит инде һәрберсе номинациядә ТВ дигән, басма матбугатта, интернет матбугатта дигән. Әйтик, журналист менә шушы язмаларын, төрле темаларын төрле матбугатта күрсәтсә, ул катнаша аламысың? Бер генә матбугат чыганагында түгел, берничә җирдә. Юк. Үзенең шушы хезмәте белән инде әйтик, эш язма бирә икән, эш язмасында тәкъдим итә менә. Монда бит әле ул менә радиодан бер генә чыгыш ясаган, телевидениедән берне генә булган, әз булган дип әйтү булмый микән менә шу. Анда инде жюри мағзасыз үзләре уже карыйлар нинди кем ничек. Потому что безнең бит әле жюрида бар. Жюри белән таныштырып ит алмыйсыз. Жюри белән пока әйтә алмыйм. Пока әйтә алмыйм. Бөтенесе билгеле була, менә бу Рамазан айындагы газетада бөтенесе чыга. Анда уже положениесе да и жюрилар кем була полностью конкретно уже языла анда. Рамазан айында чыгасы газет
Та анда шушы Ул положение премия турында сайтта да чыга. Шул ярдәм фондының сайтында и газета Муслима газетасында. Мөслимә газетасына язма бирергә булыр микән бу Рамазан аена чыга торган санда? Ул бит инде шушы положение гына булмыйдыр анда, тагын инде язмалар буладыр ул газетада. Бәлки биребез. Тагын бармы? Сорауларыгыз. Төгәлле сезнең үзегезнең әйтер фикерләрегез калмадымы? Журналистларга җиткерәс фикерләрегез калмадымы? Шулай барыгызга да Аллаһның рәхмәтләрен белдерәсе килә. И всех хочу поблагодарить, что вы не остаетесь в стороне и за активное и объективное освещение деятельности фонда Ярдем. Пишите, что в созидательном русле, вот только сообща, каждый внося свой положительный вклад, только тогда мы можем улучшить совместно наше общество. И всем огромное спасибо. И, иншаллах, в месяц Рамазан на один из дней, традиционно день журналистов, пригласим вас на ифтар. И, как сказали, положение, которое премии Альмира Диатуллина, оно выйдет, мы хотим выпустить в память от Альмиры Ханум газету «Муслима» в месяц Рамазан, и там будет и данное положение освещено. И хотелось бы, чтобы Альмиру Ханум мы в своей памяти, в своих молитвах не забывали. Она действительно внесла огромный вклад в развитие общества, в развитие уммы, мусульманской уммы. Это была легендарный человек. Еще раз спасибо всем за сотрудничество. Аллах рахматуллахи яусын. Рахмәт барыгызга. Сән булыгыз.